Вы слушаете рубрику «Читаем на татарском» проекта «Эйда онлайн». Сегодня слушаем произведение Фаузии Байрамовой «Болон». Мин шәһәрдә туып үстем, ләкин әни һәр җәйдә мине авылга кайтара иде. Авыл миңа әкият дөньясы кебек иде. Шәһәрнең кырыс режимыннан соң авыл ул мөгъҗиза иде. Авылда мин аякларымнан кыйммәтле шәһәр туфлиләрен салам да болынга йөгерәм. Беркемнән курыкмыйча, оялмыйча, тилереп болынга йөгерәм. Андагы чәчәкләр минем белән аралаша сыман. Шунда ук 1000 төрле бөҗәк оча, ниндидер кошлар сайрый. Мин күзләремне йомам да болын чәчәкләре өстенә авам. Чәчәкләр минем күзләремнән үбәләр, кытыклыйлар. Мин аларны өзмим. Үзгәч, алар шунда ук шиңәләр. Мин аларны бер кайчан да өзмәячәкмен. Мин аларны карарга һәр көн киләчәкмен. Бер көнне бирегә йөгереп килдем. Ни күрим, болының үзгәргән, буйыгып калган. Чәчәкләр бер якка ауганнар. Мин печән чабучы ирләр янына йөгердем. Нигә тиясез сез ул чәчәкләргә дип кычкырдым. Мине ачуландылар гына. Шәһәр баласы, авыл эшен күрмәгән янәсе. Әби, нигә ул чәчәкләргә тияләр? Нигә болынны ямьсезлиләр алар? Чабалар инде аны, балам. Нигә чабалар? Алар бит әле шундый матурлар иде. Соң вакыты җиткәч чәчәкләрне дә чабалар инде, балам. Чәчәк дип үлән бит инде ул. Кышка малларны ач тотып булмый бит. Чәчәкләрне дә малларга ашаталармы? Әйе, сыерыбыз менә шуны ашар да сиңа күп итеп сөт бирер, каймак бирер. Кирәкми миңа андый сөт, кирәкми миңа андый каймак. Сез барыгыз да усаллар, мин сезне яратмыйм. Мин тагын тузан туздырып авыл буенча йөгерәм. Кая барасымны белмим. Болын юк инде. Минем кайгымны аңларлык кеше дә юк. Аларга бу каңгырау чәчәкләре, печән, менә бу ак кайын, мескен кайын, утын. Алар миңа да бер юләргә караган кебек кенә карыйлар. Мин бит сизәм. Һәм аларның матурлыкка шулай битараф булуларын, табигатьтәге һәр нәрсәне файдалы-файдасызга бүлеп кабул итүләрен аңламыйм. Калган җәйләрдә мин инде бер кайчан да ул болынга тилереп йөгермәдем. Барсам да тыныч кына ял итәргә генә бара идем. Минем балачак хыялларымны шулай үткен чалгы белән юк итә алсалар да, матурлыкка табынган җанымны суындыра алмадылар. Минем дөнья хәзер икегә аерылды. Аның берсе озын салкын кыш, шәһәр тормышы, икенчесе җәй, авыл, болын. Әгәр җәйләрен авылга кайтмасам, мин акылымнан шашар идем. Җәйләрен эссе асфальт урамнарда бәрелеп сугылып йөргән яшьтәшләремне кызганам. Аларның балачаклары бөтенләй юктыр кебек. Болынны чапкан көнне мин урманда адашкан идем. Ул көнне мин авылга кайтмаска урманда кунарга дип киттем. Авыл халкы минем адашасымны белә. Теге Райханның юләр кызы, Райхан минем әнием була инде. Тагын адашкан икән. Шуңа күрә минем авылда да иптәшем юк. Шулай урманда йөргәндә кайсыдыр куак артыннан тавыш ишетелде. Әй син әйтәм, нәрсә эшлисең анда? Каршымда бер малай, авыл малаен ашаган. Тропинка салам. Нәрсәгә кирәк ул сиңа тропинка? Менә бит сукмак яныңда гына. Булса ни, ул бит синең сукмак, ә минем үземнеке. Урманда һәркем үзенә юл салмый инде, әллә юләрме соң син? Әйе шул, юләр, ә сиңа барыбер түгелмени? Түгел шул, син бит анда куакларны сындырасың. Әнә күпме чәчәкне таптагансың инде. Урманда кинәт бөтен кошлар бер юлы сайрый башлады. Минем каршымда басып торган авыл малае капкара чәчле, капкара күзле минем яшьләрдәге бер малай. Син әллә адаштыңмы соң? Минем гомеремдә беренче тапкыр кемгәдер зарланасым, аннан соң юату сүзләрем ишетәсем килеп китте. Әйе шул, адаштым шул мин. Кайсы авылныкы соң син? Мин авылныкы түгел, шәһәрнеке. Әйтәм аны, сукмаксыз җирдә сукмак салып йөрисең. Кайсы авылга кайттың? Күллегә. Бездән ерак түгел икән. Син инде йөри безнең авыл янына ук килеп чыккансың. Исемең ничек соң синең? Алсу. Синең? Алмаз. Икебезнең дә ага башлаган икән.
Тагын бераз сүзсез генә барабыз. Икебез дә ялан аяк. Мин беренче тапкыр ялангач аякларымнан оялдым. Аннан кофтамның йыртылган урыннарыннан оялдым. Битемдәге тырналган эзләрдән, чәчләремә ябышкан пәрәүзләрдән оялдым. Син ничәнче класста укыйсың? 7дә. Мин дә 7дә. Без авылга тиз кайттык. Алмаз авылга кереп тормады. Мин рәхмәт дидем бугай ул. Бүген кич белән уенга чыгасыңмы дип сорап куйды. Уен? Күңелле түгел бит анда. Ул бер сүз дә әйтмәде. Мин дә. Аннан ул инде шактый киткәч, мин кыр ягына карап кычкырдым. Мин чыгам бүген уенга, чыгам. Ул борылып кул болгады. Мин өйгә яшь колын сыман сикереп кайттым. Әби көлә. Аңа кушылып әни дә көлә. Мин дә көләм. Аннан әби: "Кызым, сине бүген урманнан алыштырып кайтмаганнардыр бит" ди. "Адашмаска булдың инде, кызым, дип аңа әни кушыла. Мин бәлки адашкан да булыр идем. Мине таптылар. Адаша башлаганда ук. Шулаймыни, кем тапты соң сине? Алмаз. Кичке уен буласы урынга иң беренче мин килдем. Мин уенда катнашмыйм. Мине чакырмыйлар да. Күлмәк кигән идем. Җиргә дә утырып булмый. Кызлар әзерлегемнән көлделәр ахры. Алмаз килер микән соң? Минем аны караңгыда танырмын микән? Алмаз күренмәде. Бер заман су буенда беркем дә калмады. Алмаз 3нче көнне дә килмәде. Мин инде кичке уеннарга чыкмый башладым. Бер көнне әби миңа күрше авылда бер абыйның үлгәне турында хәбәр итте. Бу Алмазның әтисе икәнен белдек. Быел көз иртә килде. Мине авылдан иртә алып киттеләр. Авылдан чыкканда мин арбадан төшеп калдым. Алмазны авыр чакта ялгызын калдырасым килмәде. Мин Сарыл авылына кердем һәм Алмазның йортын таптым. Ишек алдында Алмаз һәм берничә кичкенә кыз утын ташыйлар иде. Лобастан зур гына гәүдәле бер хатын чыкты. Бу Алмазның әнисе иде ахры. "Кем син, кызым?" дип сорады ул. "Мин Алмаз янына килгән идем." "Аны каян беләсең соң син?" "Мин аны урманда очраткан идем, әтисе үлгән көнне. Ул мине авылга кадәр озаткан иде." Апага әллә нәрсә булды. Күзләре бер кысылды, бер зурайды. "Син атаң үлеп ятканда урманда йөрдеңме? Син эзләргә дип чыгып китте бит ул. Ә син шушы шәһәр кызы артыннан йөгергәнсең. Иртәрәк кайтсаң, атаң үлмәс иде." Хатын бик ямьсез сүзләр әйтте. Алмаз елый башлады һәм ишек алдыннан чыгып китте. "Бар, син дә кит. Хәзер Алмазда башка кайгы бар. Атасы урынына калды ул. 5 бала белән кышын ничек чыгармын?" Мин кире елгага киттем. Алмаз да килде. Киләсе җәйдә кабат очрашырбыз дип сүз куештык. Ләкин икенче җәйдә дә, өченчесендә дә мин авылга кайта алмадым. Кирелегем әнине үпкәләтте. Шуның өстенә берничә ай хастаханәдә авырып яттым. "Җитте", диде миңа әни. "Авыл сине боза. Кеше арасында үз-үзеңне тота белмисең, элементар әдәп кагыйдәләрен үтәмисең. Кеше алдында миңа синең өчен оят", диде. Әнигә шактый кызарырга туры килә шул минем өчен. Мин кыш көне дә өйдә ялан аяк йөрим. Әни янына еш кына телевидениедән, ул шунда режиссер булып эшли, дуслары килә. Алар югары культура, дөнья әдәбияты турында сөйләшәләр. Ә мин бүлмәмнән ялан аяк чыгам. Әни кызара, кунаклар алдында гафу үтенә. Хәзерге заманда мәхәббәткә бер нәрсә дә комачау итми дисәләр, ышанмагыз. Мин үземдә белемем арта барган саен хиснең, хыялның, мәхәббәтнең һаман кимегәнен тоям. Инде минем тилерергә вакытым юк. Инде мин әкиятләрдәге пәриләргә ышанмыйм. 10 ел инде 5кә генә укыйм. Теоремалар, физик күренешләр, тарихи вакыйгалар белән кызыксынам. Сыйныфташларым да минем белән аралашмыйлар. Круглая отличница дип кенә көләләр. Бер көнне мин түзмәдем. Кыш уртасында әйберләремне җыйдым да авылга киттем. Өйгә кадәр мин тракторга утырып кайттым. Караңгыда аның йөзен күрмәдем мин, әмма бераздан Алмаз икәнен таныдым. Ул да мине таныды бугай. Без берни сөйләшмәдек. Икенче көнне ул безгә килде. Әбием эшпешмаклар пешергән иде. Алмазны алар белән сыйладым. Ул минем турында, мин аның тормышы турында сораштык. Әни ялгызы гына бит, кызларны үстерәсе бар. Укымыйм, эшлим мин, тракторчы булып эшлим, диде Алмаз. Бу кышта әбине, Алмазны күргәч, шәһәргә мин тәмам бәхетле кеше булып кайттым.
Алмаз белән хат алышырга сөйләштек. Җәйгә кадәр хат аша аралаштык. Киләсе җәйдә янә авылга кайттым. Болынны бөтенләй сукалап ташлаганнар. Әби башта миңа ничек әйтергә белмәде. Аннары яшен суккан кебек, Алмаз сукалады болынны дидем. Мин Алмазларга киттем. Болынны нигә сукаладың, Алмаз? Син һаман шул юләр икәнсең әле. Алмаз диванга ауды да кычкырып көләргә тотынды. Вот кешегә әйтсәң, кеше ышанмас. Йөргән кызың, ничә ел күрмәгән йөргән кызың, җаным дип кочакка ташланасы урынга шул ширегән болыннан башласын әле сүзен. Мин хәзер генә аңладым, ул исерек иде. Аңа хәзер болында бернинди табигатьтә кирәкми, тизрәк чыгып китте. Минем беренче мәхәббәтем шулай сүрелде. 5нче курсны тәмамлаганда мине бер егет белән таныштырдылар. Әнинең дуслары тырыштылар. Гомәр исемле. Югары белемле инженер булып эшли. Мин дә уку йортын тәмамладым. Яхшы урында тәрҗемәче булдым. Әни әйтүенчә, миңа Гомәрдән дә яхшырак кеше табып булмас идем. Мин кияүгә чыктым, әмма яратмадым. Аның югары дәрәҗәле дуслары, сәясәт, музыка турында сөйләшүләре миңа ят иде. Бу салкынлык һәм битарафлыктан Гомәр дә арада. Өйгә соң кайта башлады. Бер көнне Гомәргә авылга чит тел укытучысы булып кайтырга теләвемне әйттем. Ул миннән рәхәтләнеп көлде генә. Безнең мөнәсәбәтләргә нокта шунда куелды. Мин авылга кайтып киттем. Менә мин болыннан йөгерәм, менә яр буена киләм, һәм инде ташланырга телим. Шул вакыт кемнеңдер җылы кулын тоям. Уян, кемдер миңа эндәшә. Мин күзләремне ача алмыйм. Мин, сискәнеп, күземне ачам, үземә таба иелгән ап-ак чәчле, ак халатлы бер ир-атны күрәм. Минем бит инде аны кайдадыр күргәнем бар иде. Күзләреңне йомма, зинһар. Бик озак ачмадың бит син аларны, Алсу. Ишетәсеңме мине? Сиңа уянырга кирәк, Алсу, уянырга. Минем уянасым килми. Мин уянырга куркам. Минем көчем юк. Кемсез? Мин үлдемме? Сез Алламы? Мин табиб кына, Алла түгел, Алсу. Әни белән табиб мине аякка бастырдылар. Болын яши, үзенең 1000 кошы, 1000 төрле чәчәге белән яңа җәйгә керә. Гасырлар буе шулай булган. Тере җан иясенә салкын кышлардан соң барбер язлар, җәйләр килгән. Бу безнең болын булыр, ярыймы, Әхнәф абый? Безнең болын булыр, Алсу. Безнең дөнья. Это была рубрика «Читаем на татарском» проекта «Эйдя онлайн», радио «Азатлык». Вы нас можете найти во всех соцсетях и на нашем сайте azatlyk.org/эйдя онлайн. «Эйдя онлайн». Изучаем татарский.